Яңа ел алдынан президент Рустам Миңнеханов журналистлар белән яңартылган бинада очрашты. Бу җәмәгать турны 18 гасырда салынган, 2016 елда монда төзекләндерү эшләре башлана. Инде киләсе елга бу бина туристларны да каршы алачак. Монда элек мәдәният, авыл хуҗалыгы министрлыгы үзәк сайлау комиссиясе эшләгән. Бүген яңартылган бинаны журналистларга тәкъдим иттеләр. Монда күргәзмә заллары, лекторий, турыдан-туры видео элемтә өчен мөмкинлекләр булдырылган. Президент белән залда һәм онлайн 100дән артык журналист аралаша. Экономика растет, валовый региональный продукт мы ждем не менее 103,8%. В абсолютных цифрах это свыше 3,2 триллиона рублей. Рустам Миңнеханов сүзне икътисадтан башлады. Быел Татарстанда 34 миллион тонна нефть чыгарганнар. Узган ел белән чагыштырганда бу 6%-ка күбрәк дигән сүз. Соннар тагы да артыр иде ди президент. Әмма ОПЕК плюс чикләүләре эшне киметә. Завтра ограничения снимут. Через 3 месяца Татарстан без проблем до пандемийный уровень. И если надо, может добавить добычу. Что касается работы на шельфе, да, нам это интересно, но мы пока до этой темы пока еще не дошли. Журналистларны иң кызыксындырган сорауларның берсе төбәкләрдә хакимиятне оештыру принципы турында Клишес Крашенинниковлар әзерләгән канун. Закон уже принят, позиция нашего парламента была известна. Я думаю, что понятно, что есть сложившиеся исторические вещи, которые они присутствуют. Если, наверное, тот же Клишес приехал в наш парламент, встретился бы, объяснил, рассказал, я думаю, что позиция была бы несколько другая. Понятно, что закон принят, и мы законопослушные люди. Ел сәламәтлек саклау тармагында зур сынау булып тарихка керәчәк. Пандемия шартларында эшләргә, яшәргә өйрәнсәк тә билгесезлек ишекне кагып кына тора ди президент. Шул ук яңа омикрон штаммыннан да ни көтәргә белмиләр. Әлегә вазгыять тотрыкланса да, авырулар саны соңгы 2 атнада кимеми. Все ругают и правильно делают, да? QR-код никуда не зайдешь, никуда, но это же не для себя. Там же человек, который с QR-кодом, который защитил себя, он же тоже может заболеть, хотя у него будет попроще. Мы каждый должны уважать друг друга. Халык санын алу буенча да беренче нәтиҗәләр билгеле булды. Татарстанда 4 миллионнан артык кеше яши икән. Әле моның кадәр булганы юк иде. Өстәвенә соңгы 2 елда балалар аз туа башлаган. Демографияны күтәрер өчен Рустам Миңнеханов хатын-кызларга мөрәҗәгать итә. Обращаюсь к женщинам, любимым, дорогим. Пересмотрите ваши планы. Поддержите республику. Ну, не только сами, но у вас подруги есть. Теманы дәвам итеп, без дә президентка үз сораубызны бирдек. Прошла пресс-конференция Рамзана Кадырова, и тогда ему задали вопрос, сможет ли женщина возглавить Чеченскую республику, и он четко ответил, что нет, не сможет, возглавить сможет только мужчина. Вот вы как считаете? Ну, во-первых, я с большим уважением отношусь к Рамзану Ахматовичу. Не могу его не поддержать, даже вот чисто по-братски. Всевышний нам предопределил, кто должен воевать, кто должен там семью обеспечивать, кто должен детей рожать. Но я думаю, что Рамзан Ахматович исходил из вот этого посыла. То есть мы настолько любим загружать женщин, значит, вот просто это. Ну, вот его главные функции женщин, вот чтобы вот это дети, семья. Журналистлар белән бер рәттән президентка сорауларны онлайн форматта да бирүчеләр күп иде. Шул исәптән яшь белгечләргә торак, кече һәм урта бизнеска ярдәм, балалар иҗатын үстерү проблемалары. Камил исемле малай Рустам Миңнеханов белән Элемтәгә танк полигоныннан чыкты. Ул яңа елга Кыш бабайдан танкта йөрергә сораган була. Хыялын президент тормышка ашырды. Привет, как там, танкист? Хорошо, здрасте. А ты Здрасте. очки одевал, очки тебе одели, чтобы... Нет. Без очков Мне даже? надели вот эту шапку, шапку. А не холодно было? Ну, немножечко. Ну ты молодец. Я бы не смог. Я всегда очки одеваю, когда там на танке. Япониядә яшәүче милләттәшебез дә кушылды. Сезнең тырышлыгыгыз белән Татарстан белән Япония арасындагы мөнәсәбәт ныгый бара. 3 ел элек Токиода Татарстан сәүдә вәкиллеге ачылды. Шуңа без бик рәхмәтле. Беренчедән, без сезне
Бля гурурланабыз, мына япон кишиси шушындай дәрежеде біздің татарчасына караганда матуррак айтып сөйлейсіз. Сәгать ярым барган очрашуда президент 2 дистәгә якын сорауга җавап бирде һәм журналистларга рәхмәтен җиткерде. Я считаю, что информационные службы очень усердно и хорошо работали. Поэтому вам большое спасибо. Алия Хайретдинова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы.